Сәлем қадірлі достар, қадірлі ижият сүйуші тамашашылар һәм яраткан хөрмәтле юлдышчыларыбыз. Йолдызлык мизгилләре тапшыруы сезне сәламли һәм янәдән телекраннар каршында җыя. Хәзер без тапшыруыбызның дәвамын башлаячакбыз. Бер бутала күрмәгез, чөнки без сүзебезне янәдән Дорога из города Бию театры турында алып барачакбыз. Адресрәге дуслар, Дорога из города Бию театры студиясы турында. Әйдәгез, башлыйк. Don't ask me, I won't dance, madam, with you. My heart won't let my feet do things they should do. Say, you know what? You're lovely. You know what? You're lovely. But oh, what you do to me. I'm like an ocean wave that's bumped on the shore. I won't dance, why should I won't dance, how could I? If I hold you in my arms, I won't dance. Do up and down Park Avenue on that famous thoroughfare with their muses in the air, high hats and arrow collars, wide spats and lots of dollars, spending every dime for a wonderful time. Now if you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits? Putting on ritz. Different types who wear a day coat, pants with stripes and cutaway coat, perfect fits. Putting on ritz. Dressed up like $1 million trooper, trying hard to look like Gary Cooper. Super duper, come let's mix where Rockefellers walk with sticks or umbrellas in their midst. Putting on ritz. Now if you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits? Putting on the ritz. Different types who wear a day coat, pants with stripes and cutaway coat, perfect fits. Putting on the ritz. Студияда күпме бала катнаша? 250 бугай. 250 бала. Ойлап кына карагыз дуслар. Һәрбер группа өчен, һәрбер төркем өчен аерым бию куярга кирәк. Һәм менә шул биюләр өчен идеялар каян ала? Кеше менә сез каян аласыз? Ничек биюләр барлыкка килә? Шуның турында берничә сүз. Беренчедән, балалар белән эшләгәндә һәр вакыт алар белән бер дулкында булырга кирәк. Әкиятне тормышка ашырырга бик мөһим. Чөнки һәрбер балага бу дөнья кирәкле. Игелекле булган, мөгъҗизалар өчен гавышкан, кичкенә кыз өчен принц барлыкка килгән дөнья. Малайларга да, кызларга да үзләрен хәзерге вакытта бераз читенрәк хис итүчеләргә, чөнки хәзер алар өстендә төрле яктан төрле мәгълүмат ишелә һәм нәрсә яхшы, нәрсә начар икәнен алар өчен аңлау кайчак авыррак. Шуңа күрә бу дөнья аларга да кирәк. Һәм безнең бурычыбыз, минемчә, аларга монда ярдәм итәргә. Һәм бу безнең дә әкиятләргә булган мәхәббәт белән туры килүе бик яхшы.
кажется, лучшими, Минемчә, наверное, безнең иң постановками яхшы у нас постановкалар являются, ул собственно, әкиятләр. ну, то есть, как Безнең бы өчен для нас они алар безгә җиңел нам они биреләләр как-то дип әйтә легко алмыйм. даются, не могу Тик сказать, алар но җиңел легко, потому они эшләнәләр. легко Чөнки без делаются, үзебез потому что аларга мы сами в это ышанабыз, без верим, аларны мы яратабыз. любим эти сказки, Үз геройларыбызны любим бик своих героев. яратабыз. И я Һәм обожаю мин смотреть, когда балалар дети, гади обычные балаларның дети, да, үзгәрүләрен, преображаются и становятся әкияттәге сказочными, геройларга как будто әверүләрен открывается их карарга внутренняя шундый сущность. яратам. Она есть у каждого Аларның ребенка. эчке дөньялары Иногда она асылы закрыта. ачыла. Ну, она Ул һәрбер открывается балада бар. какой-то защитной Кайчак ул оболочкой, там кача, еще что-то бала на него ябыла. сваливается, школа, Аның там, өстенә не знаю, мәктәптәге хәлләр, интернет и так интернет далее. тава. А тут мы Ә вот без эту ул каралыкны хоп, и чистартабыз. включаем вот эту коробку, Һәм менә да, ул и вот она гүзәл, обнажается, чиста эта күңел прекрасная, ачыла. прекрасная душа. Аларга И, зурлар ну, бүтәнчә как бы карый очень башлый. радует, Балалар когда үзләре бөтенләй они по-другому үзгәрәләр. начинают смотреть и взрослые, начинают смотреть Безнең и сами уйлавыбыз дети, буенча безгә бу становятся бик абсолютно ошый. другими, как нам Безнең кажется. балалар Нам, безнеңчә конечно, кажется, икенче что наши инде. дети действительно другие. Һәрбер бала Но үзен я таба думаю, что ала. каждый ребенок Шунысы способен мөһим. на это, Һәм и вот шул это очень юнәлештә важно эшләү работать в этом бик кирәк. направлении.
зурлар белән ничек эшлисез? Менә алар идеяларны үзләре алып киләләрме? Бергә утырып уйлыйсызмы? Каждый человек Һәрбер это кеше ул огромный зур кладезь тәҗрибә хәзинәсе. опыта. Ничә генә То есть, яшьтә какому булмасын, ул возрасту өстәвенә инде мондый такому яшьтәргә возрасту китә можно була. сказать, что братцы, Безнең бергә эшләгән вакыт за эчендә время чыннан да нашего вот с ними, бергә әзерләгән знакомства, шул да, кадәр күп мы с ними әйберләр бар. действительно у нас было Томнар даже язырлык. общего очень много. Әкиятләрме, Такого юкмы, тома писать анысын инде практически. То соңрак есть, ачыкларбыз. сказочные, несказочные Тик разберемся. аларның Вот, үзләрендә но у зур них тәҗрибә. огромный опыт, у них Иңнәрендә своя үз голова башлары, на плечах, у үз них кичерешләре. свои переживания. Алар И вот, янына и когда килгәндә, мы, үзебезнең делаем постановкалар что-то, белән допустим, если килгәндә, это наши без алар постановки, белән то мы бүлешәбез. приходим со своими Һәм идеями, егетләр, мы делимся кызлар с ними, идеяга этими үз ребята кичерешләре сквозь аша призму карыйлар. своих переживаний, Кайчакта аларга сквозь какие-то бүтән төрле моменты характерны приходится үзләштерергә осваивать туры новые килә. характеры. То есть, Без да, Айрат мы Анварыч четко белән понимаем нәрсә с кирәк Айратом икәнен, Анваровичем, нәрсәне что күрсәтәсе, хотелось бы вот күрәсе то-то, килгәнен то-то и то-то төгәл увидеть. аңлыйбыз. То есть вскрыть Без какую-то ниндидер проблемку. Может быть, бер им не свойственно, нечкә может быть, они проблеманы считают, что куптарга они совсем не тырышабыз. похожи на тех Бәлки персонажей, аларга которые хас сейчас танцуют, булмаганнарнадыр. да, и Бәлки алар приходится бейгән внедряться в персонажларына это. Мне кажется, им это ошамаган очень дип тә интересно. уйлыйлардыр. Вот, ну, то есть, и когда мы вдруг видим, да, человек как Һәм аларга преображается, то есть, там материалга какая-нибудь тулысынча добрая, күмелергә нежная туры девочка килә. становится Минемчә такой, аларга бик как ошый. бы Аларның одевает кинәт маску, не скажу маску, үзгәрүләрен она күргәндә, вживается в эту мәсәлән, роль, игелекле, назлы какой-то там, кыз значит, маска киеп, юк, киеп мощного түгел, какого-то ул момента и үз ролендә находит в себе какие-то яши и башлый. наоборот. То Ниндидер есть, когда ерткыч человек, характерын барлыкка такой китерә. вроде бы резко Һәм киресенчә собранный, да, и җыйна, вдруг он каты находит в кеше себе, кинәт наоборот, моңлы гармонию и кешегә так далее. әверелә. Бу бик Безумно кызык. интересно. Got my feet back here on the ground. See the people are joining around the world. Love is in town. Got this message to share in time. Live your life, be in your prime. Oh, oh. Love is in town. Love is in town. Stormy days are over and the sun is shining down. I can't wait any longer because my love is
Вот, я благодарна ребятам. Мин Они балаларга рәхмәтле. просто Алар поддерживают, шундый ну, как бы такие вещи. эшләрдә Любят это безгә делать. куәт Сами өстиләр. уже вовсю, Үзләре яраталар, ставят үзләре ребят биюләрне наши. куялар, Сами идеялар ребята эчендә и- кайныйлар. Ну, в общем, чем хороша современная хореография? Заманча Есть хореографиянең возможность яхшылыгы шунда, копаться в син психологиядә Есть возможность актарына поработать аласың, вот с этими аерым индивидуальными характерларда эзләнә аласың. Теманы таптап синең эзләреңне тик миннән тапмадым. Күңелемдәге кайнар хисләрне салкын бураннардан сакладым. Бураннарда үтте язлар җитте, син оныттың, ахыры кайтмадың, кайтмадың. Әле дә булса таңга талган җилләр синнән сәлам булып исәләр. Язгы нурлар синең кулың булып чәчләремнән минем сөеп үтәләр. Күңелемдәге кайнар хисләрне салкын бураннардан сакладым. Бураннарда үтте язлар җитте, син оныттың, ахыры кайтмадың, кайтмадың. Аклым инде күктәнем төздек, күңелем генә сине һаман сагына. Сабый бала кебек ошана, ул өзелеп сөйгәнең тәүге ярына. Күңелемдәге кайнар хисләрне салкын бураннардан сакладым. Бураннарда үтте язлар җитте, син оныттың, ахыры кайтмадың, кайтмадың. Сезнең рөхсәтегез белән мин менә беренче балалардан да сорау алам. Әле җавап алам. Гүзәл, менә син беренче булып Дорога из города бию театрында, бию театр студиясында шөгыльләнә башланың. Шулай бит? Нәрсә ул менә бала күренеше, бала карашы ягыннан ничек ул студияда шөгыльләнү һәм синең өчен менә бу егетләр, кызлар менә Айрат Анвар, Лилисаны нәрсә ул синең өчен? Кем ул? Ну, мин бу коллективка килгәндә совсем сабый бала булып килгән идем, и әни кулдан тотып алып килгән иде. И ул вакытта мин һич бер уйламаган идем, шушы бию минем менә гомерем итеп алып бар. Синең тормышың булыр. Ие, тормышым булыр дип бер дә уйламаган идем, ләкин ну вакыт барды һәм миңа бик монда кызыклы булды. Бу коллективта бу без менә инде гаилә кебек идек. Күренеп тора, менә бергәләп җыеласыз, шундый җылы итеп аралашасыз һәм әлбәттә монда Instagram шилтәрендә карасаң, дуслар, бу менә егетләр, кызлар гел бергә утыралар, бергә су куйналар, бергә ашыйлар, бергә йоклыйлар. Сез өйдә дә булмыйсыздыр. Сезнең төп йортыгыз менә бу ике кеше булган җирдәдер. Лилия Александр белән Ратанвач икенче нияти дип әйтергә була. Бу чыннан да зур бәхет. Менә шулай ул, дуслар. Бик дөрес төркемгә эләксәң һәм шул төркемдә күңел биреп эшләсәң, һәм инде җитәкчеләрнең дә күңелләре киң булса, синең тормышың тик бию юлы буенча барачак. Birge basayıq əli, oynab gülüb jırlab biyib көңіл aşayıq əli. Biyi əli, tarı jiri kiyinə, tıpırdatıb bir biyisən көңілlərim siyinə. Tarı jiri jirigінə, tarı jiri jirgінə, tarı jiri jirigінə, tarı jiri jirgінə. Сандуғаштың тауышында мұңы бар, еш болсам да жүрегімнің мәңгі сүнмәс уты бар. Олын олайық әлі, гүлін олайық әлі,
ситсе әрем болған кие білмәгәннәргә, башларыңны әрем итмә сие білмәгәннәргә. Тары җире җирегенә, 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 тары җире җирегенә. Ағидел суы тирбәлә уртасында сал булса, суга салсаң калкып чыгар безгә насыйп яр булса. Татлы сары әнли сүннәр килә икән яшьлектә, картайгачлар үкермәр без биек калдык яшьлектә. Hey, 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 hey. Олы юлда кыя күләнең нишкәсен укыды, бу җырларны бөтен дөнья халкы җырлаган кебек. Җир-җиләге җирдә пычак ураныкы агачта, рәхәт яшәгез дусларым бездән аерылгачта. Җир-җиләге җирдә пычак ураныкы агачта, рәхәт яшәгез дусларым бездән аерылгачта. Тары җире җирегенә, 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 тары җире җирегенә. Һай гыр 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 сайрыйдыр гына былбыл яңләшә юртасын дала. Һай гыр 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 сайрыйдыр гына былбыл яңләшә юртасын да. Һай гыр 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 сайрыйдыр гына былбыл яңләшә юртасын дала. Һай гыр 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 сайрыйдыр гына былбыл яңләшә юртасын дала. Һай гыр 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 сайрыйдыр гына былбыл яңләшә юртасын дала. Һай гыр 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 сайрыйдыр гына былбыл яңләшә юртасын дала. Менә шулай итеп, кадерле дуслар, 30 минут вакыт үтте дә китте. Без сезнең белән саубуллашабыз. Менә бу күңелле, ачык йөзле һәм искиткеч сәләтле «Дорога из города» бию театр студиясына без тик уңышлар гына телибез. Һәм инде әлбәттә шундый җылы каршы алган өчен без аларга рәхмәт әйтәбез. Бәхетле булыгыз, дуслар. Көн сайын шатлык күреп яшәгез. Исән-имин булыгыз. Очрашканга кадәр. Тишиной, как за стеной, хватит места нам с тобой. Должны